Җирдә, күктә, ерак йолдызларда мәхәббәт һәм яшьлек бәйрәме. Бөек тылсымчыдыр ахрысы син, гади кеше генә түгелдер. Синең җырлар үзләре бер дөнья, сине тыңлау үзе бер гомер. Бер кеше белән бер кешене бер вакытта да чагыштыра торган түгел, һәркем үз урынында. Әлбәттә, Илһам абый ул безнең татар халкына маяк булып тора торган йолдыз. Без безнең җыр сәнгатендә, безнең бүгенге көндә эстрадабыз бик бай. Илһам абыйның язмышы ук булмаса да, башка язмышлар белән дә татар эстрадасы яши, тулы залларга эшли, шәхесләребез бар, юк дип әйтеп булмый. Алар әмма дә ләкин шушы вакыт шәхесләре. Ул илһамсыз яшәве безнең татар халкына бик җиңел түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки ул бит илһамнар сирәк туа ул. Алар бик аз алар. Менә хәзер мин тыңлыйм, җырчылар бик күп, бик күп җырчылар әй бит. Әмма ләкин илһам шикелле, теге ничек дип әйтергә кирәк, фәлсәфи формада җырлау. Аны аңлар өчен, аның тавышын аңлар өчен, беләсең, ул бик күп аны тыңларга кирәктер дип уйлыйм мин. Аны алыштырырдай кеше әле э, пока юк андый кеше. Күренгәне дә юк. Өмет биргән кеше юк. Шуңа күрә аның тиз генә булуы бик икеле. Аннан соң талантлар бит ул бик сирәк туа. Шуңа теге 10 ел саен яки 20 ел саен яңа илһам туа дип көтү урынлы түгел. Илһам рухындагы җырчылар булсын өчен, ул җырчыларны без бишектән үк тәрбияли башларга тиешбез. Әгәр дә ул әнисенең бишек җырларын тыңлап үсмәсә, әгәр ул татар мөхитендә яшәмәсә, татар балалар бакчасына йөрмәсә, татар мәктәбендә укымаса, татар югары уку йортларында үзенең иштәшләре белән иптәшләрен аралашып үсмәсә, гомумән, татар дөньясында булмаса, татар җанын, татар рухын күңеленә иңдермәсә, Беркайчан да Илһам дәрәҗәсендә яисә аңа охшаганрак җырчылар булмаячак. Конкурс, фестивальләр алар барлыкны күрсәтәләр. Ә алар Илһам абый кебек, Әлфия апа кебек туар өчен ниндидер илаһи көч кирәк, бөек көч кирәк. Табигатьтән килә торган көч. Иң беренче миңа калса, татарның үзен татар булып санавы кирәк, тоюы кирәк. Үзләренең балаларын, оныкларын татар итеп тәрбияләргә кирәк. Менә шул рух саклаганда гына, милли рух, милли ниндидер мәнфәгать саклаганда гына ул менә шушындый шәхесләр туачак. Әлбәттә, мин ышанам, туачак. Ходай Тәгалә үзе бирде безне бит. Әлфия апа да, Илһам абый да сәхнәгә килеп чыкканда бернинди консерватория да юк иде аларның, музыкаль училищелары да юк иде. Ходай Тәгалә үзе бирде аларны безгә. Шуңа күрә көтәбез, көтәбез. Илһам Шакиров ул 1000 елга бер туа торган шәхес. Чөнки ул җырчы гына түгел, ул философ, ул, ул байрак татар халкының. Гомумән, ул диннән кала икенче терәге татарның. Әмма ләкин әле хәзергә безнең хәлебез бик мөшкел. Ни өчен дигәндә, телебез бетеп бара. Аны теге русчалап әйтәм, планомерно бетерү бара. Менә минем әйтәсе килгән фикерем ни, менә урыслар үзләре бик нык борчылалар, әйтик, Прибалтика илләрендә, Украинада телләрне кысканга. Ә бездә безнең татар телен кысу ул алар өчен табигый хәл. Аңа хәтле, Илһамга хәтле безнең татарда җырчылар аз иде. Хәзер Илһам бөтен моң буасын җибәрде дә, ул 50 ел буе шул моңын сипте, 50 елдан артык. Моңан. Хәзер шул буа һаман да ага, аннан күбрәк чүп ага башлады менә. Кызганычка каршы теге. Ну, җырларга кирәкмәгән кешеләр дә җырлый башлады. Әлбәттә, пәйгамбәр белән тиңләргә ярамый бер кешене дә. Но ул безнең милләткә Аллаһ Тәгалә тарафыннан бүләк. Бүләк күп булмый ул. Бәхәсләшмәгез дә, бу мәсьәләне күтәрмәгез дә, булмаячак. Зәвык үзгәрә, замана үзгәрә. Шуңа күрә әйтәм бит, андыйлар 1000 елга бер генә туа. Я Раббым, бер Үзеңне ризалыгыңны бетмәгән коръәниятәребезне, шушы әзерләгән ризыкларны, шунда безгә күрсәткән хөрмәтләрне, мәрхүм Илметдин улы Илһаметдин да рухына дога итеп, безләрдән бүләк итеп ишетеп, рухларын шат кылсаң иде. Авыр була җирләр. Искәндәр.